Xayrlı ertə, hörmətli qonaqlar, hörmətli kollegalar. Biz Ramazan ayının başlanı oңайынан матбугат конференциясын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерларыбыз. Илфар Хәзрәт Хәсәнов, Татарстан Республикасы мөфтиенең рәсми органнар белән эшләү буенча урынбасары. Илдар Хәзрәт Баязитов, Татарстан Республикасы мөфтиенең социаль мәсьәләләр буенча киңәшчесе. Казан шәһәренең Киров һәм Мәскәү районнары имам мөхтәсибе, Ярдәм мәчете имам хатибы, Ярдәм милли ислам хәйрия фонды совет рәисе. Булат Хәзрәт Мөбәрәков, Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәтенең шәригать мәсьәләләре буенча бүлек җитәкчесе, Казан шәһәре казые. Булат Мәрданов, Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәтенең Зәкат хәйрия фонды генераль директоры. Һәм беренче булып сүзне без Илфар Хәзрәт сезгә бирәбез. Рамазан айының фазиләтләре, Рамазан айын уздыруга таләпләр һәм тәртипләр турында кыскача. Рәхмәт. Рахмат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'ала ва баракатух. Фурсаттан файдаланып, сезне, барча дин кардәшләребезне якынлашып килгән 11 айның султаны изге Рамазан шәриф айлары белән тәбрик итәргә телибез, чөнки күп калмады, санаулы көннәр генә калып бара Алла биргән булса, шушы бер ай дәвамында булган изге Рамазан шәриф айлары бәйрәме безгә, ул безнең бәйрәм. Аллаһы Таала һәр барчаларыбызга да шушы дин кардәшләребезгә ирешергә насыйп итеп, гамәл гыйбадәтләребезне кылырга Раббыбыз үзе ярдәмчеләребездән булса иде. Рамазан шәриф ул Раббыбыз Аллаһ тарафыннан изге китабы Коръәни Кәримдә зурланган, бөекләнгән, шәрәфләнгән изге айлардан. Һәм шушы изге шәрәфле айны һәрбер иман әһле зурларга тиеш. Иң беренче зурлау ул да булса ураза тотып. Чөнки Аллаһ Раббул Айза Рамазан шәриф айына ирешсәгез ураза тотыгыз ди. Һәм шулай ук ураза ул белгәнебезчә, мәгълүм булганча, ислам диненең 5 баганасының берсе булып тора. Һәм инде уразаның савабы бик зур. Пәйгамбәребез әйткәнчә, кеше чистарына паклана диде. Кешенең яшәеше, аның тормышы, аның җәсәде паклана чистарына. Шуңа күрә сәламәт булган һәрбер мөмин мөселман шушы изге айга ирешсә, әлбәттә, ошбу бөек гыйбадәтне, ураза гыйбадәтен кылырга тиеш, чөнки Аллаһ әйтә, ул минеке, һәм аның савабын, уразаның савабын үзем бирермен дип безгә вәгъдә кыла. Ураза тота алмаучыларга бәйрәм булмыймыни инде? Ciddi səbəb bilən qaybrəvlər urazа tuta almıyorlar. Alarga nişlərgə digəndə, alarga da bəyram. Əgər də ciddi səbəb var ikən, urazа tuta almıyikən, izgilik, iyilikli işlər qılırğa kerek. Qur'an oku deysinmi? Taravih namazlarında qatnaşu deysinmi? Ağuz aşı məclislərin uzduru deysinmi? Bu əlbəttə şulay yox, Allah'ın rəhməti ilə şuşu Ramazan şərif aylarının sansız əcirlərinə irişu bizgə səbəbçi bulğan qəməllərdən inşallah. Һәм инде әгәр берәү хәзер уразада тота алмый, җитди сәбәпләр аркасында таравих намазларында катнаша алмый, авыз ачтыра алмый, хәзер ул мәхруммыни инде? Юк, әлбәттә мәхрум түгел. Шушы Рамазанның бер генә кичәсе булса да, шушы кадер кичәсендә генә гыйбадәт кыла алсаң да, шушы кичәдә генә булса да кыл инде, Рамазанның савабына ирешеп кал инде дигән мәгънәдә безгә пәйгамбәребез шушы изге кичәне дә кадер кичәсенең мәгънәсендә җиткереп аңлатып китте. Әлбәттә Коръәндә дә Аллаһ аны үзе дә зикр итә. Шулай булгач, Рамазан шәриф айы ул сабырлык айы да, тәрбия айы да, шулай гыйбадәт айы да, изгелек айы да. Һәм инде иншалла менә безнең кардәшләребез, хезмәттәшләребез һәм хезмәткәрләребез хәбәр итеп китерләр аның шушы изге гамәлләр турында да. Һәм әйтергә телим, Аллаһның рәхмәте белән быел Рамазан шәриф айы безнең 13 апрель көне башлана. Алла без Рамазанның беренче көне һәм беренче көн ураза 13 апрельдә. 12 апрельдә кояш баю белән 5 ясту намазын укыганнан соң мөселманнар таравих намазларын укыячаклар. Узган елны кызганыч без таравих намазларын мәчетләрдә җәмәгать белән укый алмаган идек. Әмма быел Аллаһның рәхмәте илә мәчетләребез ачык була, әмма үзе безгә һәм башка дин кардәшләребезгә зыян зарар китермәс өчен санитар-эпидемиологик барча таләпләргә, алар анда куелган кагыйдәләргә муафиq булып иншалла, без таравих намазларын мәчетләрдә укый алачакбыз. 20 рәкъәгатьтән торачак
таравих намазлары. Таравих намазы инде ул махсус Рамазан шәриф айында укыла торган намаз бит инде ул әлбәттә име. Һәм кардәшләрем әйтергә телим, шушы намаз укылганда, таравих намазлары укылганда шулай ук социаль ара, социаль дистанция үтәләчәк мәчетләрдә. Һәм инде шулай ук без үзебезнең сулыш органнарын саклау өчен әйме битлекләрдә кулланырга тиешле булачакбыз. Бу таравих намазына кагылышлы булган мәсьәлә. Һәм шулай ук Аллаһның рәхмәте белән инде шул уразаның ахыргы көне, Рамазанның ахыргы көне 12 майга туры килә. Һәм 13 майда Алла биргән булса, Идел-Фитр ураза гаете укылачак. Шулай ук узган елны без ифтар мәҗлесләрен, авыз ачу мәҗлесләрен бик шушы җәмәгатьчелек белән, дин кардәшләре белән уздыра алмадык. Ләкин шуны сезнең игътибарга җиткерергә телибез. Республикабызда шушы санитар эпидемиологик вазгыять белән бәйле рәвештә мәчетләрдә шулай ук ифтар мәҗлесләрен уздырырга булачак. Ләкин шушы мәчетләрдәге ифтарлар билгеле бер шикләү чараларын күздә тотып уздырылачак. Ягъни мәчетләрдә әгәр дә берәү ифтар мәҗлесләрен уздырырга тели икән, анда 100 кешедән дә артык кеше булырга тиеш түгел. 100 кешегә кадәр рөхсәт ителенә, 100 кешедән артык булырга тиешле түгел. Һәм инде ифтар уздыру мәйданчыклары 1 кешегә 4 квадрат метр исәбеннән булырга тиеш. Шушы ифтар мәҗлесләренә килергә теләгән дин кардәшләребез әлбәттә үзләренең сулыш органнарын саклау өчен бөтен ысулларны, бөтен мөмкинлекләрне кулланырга кирәк булачак. Ул инде әлбәттә теге авыз ачып утырганда битлек киеп утырга дигән сүз түгел, әмма мәчеткә кергәндә әйме шушы махсус ифтар өчен билгеләнгән урынга юнәлгәндә барганда әлбәттә алар битлекләрдән булырга тиешлеләр иншалла. Менә бу кыскача гына безнең мәгълүмат. Хәзрәт рәхмәт. Булат хәзрәт, Рамазан аенда карата гөләмәләр һәм казыларның карарлары, ураза тоту кагыйдәләре турында шулай кыскача сөйләп китсәгез иде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил алямин вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Тәала киләчәк Рамазан айларында безнең кылган, безнең кылачак игелекләребезне, изгелекләребезне кабул әйләсә иде. Һәм дә монда инде фитр, фидия һәм закат нисабы турында бераз гына сөйләп үтмәкче булам. Закат түләү өчен нисаб 310 мең сум күләмендә дип билгеләнде. Бу алтын буенча санаган вакытта. Фитр садакасы түләү өчен нисаб күләме 36 мең сум. Моны без көмеш буенча билгелибез. Фитр садакасының минималь күләме 100 сум. Закат чыгару мөмкинлеге булган мөселманнарга, ул инде бай мөселманнарга 700 сум итеп билгеләнде һәм ул тәкъдим ителә торган бер күләм. Инде моннан тыш сәламәтлеккә бәйле рәвештә ураза тоту мөмкинлегенә ия булмаган һәм аны башка вакытта да каза кылып үти алмаучылар өчен тотылмый калган һәрбер көн өчен 200 сум күләмендә фидия садакасы түләнә. Һәм дә инде икенче мәсьәлә, ул да булса, шуны әйтеп узмакчы булам. Хәнәфи мәзһәбе буенча фитр садакасын бары тик мохтаҗларга гына бирәбез. Ягъни мохтаҗ булган кешеләргә генә бирәбез. Без билгелибез, без белгәнгә күрә без аны билгелибез, ләкин ул мохтаҗларга гына бирелә. Мәсәлән, мәчет төзелеше өчен, яисә мәдрәсә төзелеше өчен, яисә берәр нинди хәйрия акциялар өчен ул бирелә торган нәрсә түгел. Ягъни мохтаҗның кулына бирелә торган, тоттырыла торган садака. Һәм дә без, мәсәлән, бу мохтаҗ булган мөселманны, мохтаҗ булган кешене берничек тә шикли алмыйбыз. Син моңа гына тота аласың, башка нәрсәгә тота алмыйсың дип. Менә шундый кагыйдәләр, Рәхмәт. Илдар хәзрәт, Ярдәм милли ислам хәйрия фонды турында барыбыз да беләбез инде. Әлеге Рамазан аенда сезнең нинди яңалыкларыгыз, нинди башлангычларыгыз бар һәм шул исәптән тоткынлыкта, төрмәләрдә, колонияләрдә булган кешеләр быел ураза аен тота аламы? Аларга нинди мөмкинлекләр каралган һәм үз эшчәнлегегез турында? Аузу биллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим.
Безнең Рамазан айы башлануы белән күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен курслар башлана. 12 апрельдә киләләр Россиянең төрле төбәкләрдән һәм шушы вакытта без әлбәттә алар өчен ифтар мәҗлесләрен үткәрербез. Алар махсус шушында Рамазан аена килеп, бергәләшеп ураза тотып, бергәләшеп таравих намазларını укыр өчен киләләр. Шуңа күрә без алар өчен оештырабыз һәм ярдәм фонды ул шуннан тыш тарата 1200 ланчбоксларны тарата. Ул Киров, Мәскәү районы мәчетләргә һәм мәчетләрнең кешеләренә һәм мухтаж булган кешеләргә таратачак. Безнең списокта бик авыр хәлдә кешеләр күп. Шуңа күрә аларны сайлап, араларыннан бик авыр хәлле кешеләргә иншалла таратырбыз. Һәм шуннан тыш безнең тормыш юлы акция дәвам итәчәк. Рамазан аенда да 500 ризык наборларын бирербез, таратырбыз. Һәм безнең парк Петровода урыны булмаган, яшәргә урыны булмаган кешеләр өчен көн сайын ризыклар таратабыз, ашатабыз. Шушы Рамазан аенда да дәвам иттербез. Һәм колонияларга килгәндә, әлбәттә безнең колонияларда таравих намазлар оештырыла һәм ифтар мәҗлесләрне оештырырбыз. Бөтен колонияларда безнең диния нәзарәт ярдәм белән һәм башка хәйрчеләр ярдәм белән без ризыклар, итләр анда кертеп, алар өчен кайнар ашлар, ифтарга кайнар ашлар булачак, ала бирсә. Шушы безнең Татарстанда мусульманнарга игътибар биргән өчен без муфти Камил Сәмигуллин исеменнән мин Хиалиев Эдуард Даниловичка бик рәхмәтемне белдерәм, чөнки ул бөтен мөмкинлекләрне тудыра шушыны үткәрер өчен. Рәхмәт. Сорау Булат Мардановка. Рамазан изге гамәлләр ае хәйрия марафоны старт ала. Ул үз эченә нәрсәләрне алачак һәм анда кемнәр катнашачак? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, хәерле көннәр. Әйе, матур гадәтебез буенча Рамазан ае башлану белән Татарстан Республикасы мөселманнар диния нәзарәте Рамазан изге гамәлләр ае акциясын башлап җибәрә. Бу акцияга берничә юнәлеш керә. Беренчесе аскерымлы гаиләләргә, мохтаҗ гаиләләргә, мохтаҗ кешеләргә азык-төлекләргә ярдәм күрсәтү. Бер закат хәйрия фондыгына узган елгы Рамазан аенда 6 тоннага якын азык-төлек таратты. Казандагына, мәсәлән, 900-дән артык мохтаҗ гаилә бу ярдәмне алды. Һәм бу елда без шундый темпларда эшләрбез дип ниятләп торабыз. Шулай ук закат хәйрия фонды инде беренче көннән үк башлап фитр садакасын кабул итә халыктан. Шулай ук фидия садакасын кабул итәбез. Моннан тыш без елдагыча Рамазан аенда авыру балаларга акчалата ярдәм күрсәтәбез. Узган ел 12 балага ярдәм күрсәткән булсак, бу ел без 5 баладан башлыйбыз. Без Рамазан сайын 5 баладан башлыйбыз һәм инде гадәттә ул сан 10ннан арта 12-15 булыр дип ниятләп торабыз, Алла бирсә. Бу ярдәмгә төрле реабилитация, тернәкләндерү, дәвалану курслары һәм шулай катлаулы операциялар да керә. Сезгә таратылган материалларда анда балаларның тарихлары бар. Шулай ук ифтарлар оештыруга килгәндә безнең фонд Роспотребнадзор куйган таләпләргә туры китереп ифтарлар оештырабыз без. 100 кешедән артмаган бер помещение. Бер бинада 100 кешедән артмаган. Һәм без инде тырышабыз ире шәһәрләрдә түгел, авыл җирлегендә
Татарстанның районнарында үткәрергә ифтарларыбызны һәм имамнар белән сөйләшкәндә без инде шарт итеп куябыз, бу ифтарларыбызда мохтаҗрак кешеләр катнашсын дип. Шулай ук Казанның мәсәлән 46 мәчетендә ифтарлар оештырылачак һәм аның да адреслары белән исемлеге сезгә таратылды. Рамазан фест дигән безнең матур традициягә әйләнгән гаилә бәйрәмебез бар. Быел да ул Булат Райфович, анысын пока алып алдык. Шулаймы? Яхшы. Бу Рамазанга кагылышлы проектлардан тыш инде әлбәттә Закат Хәйрия фонды үзенең төп проектларын 9 юнәлеш буенча алып бара. Без аны туктатмыйбыз. Һәм менә инде 1 ел узды пандемия башланганга безнең фонд бер генә көндә ишекләрен ябып тормады. Без һәр көн ачык эшлибез, Роспотребнадзор тикшерде 1 ел элек үк безне. Һәм атна сайын без шул пандемия аркасында зыян күрүче кешеләребезгә, безнең мохтаҗларыбызга республика буенча имам мөхтәсибләре аша атна сайын азык-төлек җыелмалары таратабыз. Ягъни имамнар килеп бездән үз районнарына алып кайтып инде мөхтаҗларга тапшыра. Әлегә шул бугай онытмаган булсам бер нәрсәне. Рәхмәт, хөрмәтле журналистлар, сорауларыгыз булса рәхим итеп Татар-Информ. Хәерле көннәр барыгызга да. Гадел Әхмәтҗанов, Татар-Информ. Менә Илфар хәзрәт әйтеп киттегез, барлык саклык чаралары намазлар вакытында, тәравих вакытында сакланачак дип. Әйме, социаль дистанция турында да сүз барды. Социаль дистанция саклау ул турыдан-туры мәчеттә урын җитмәүгә китерәчәк, чөнки кеше азрак сыячак мәчеткә. Әйме, менә бу мәсьәләне ничек хәл итәргә уйлыйсыз? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Шунысын да әйтәсе килә. Без бит инде шартлар куябыз нәрсәгә? Бер үк шушы өлкән яшьтәге дин кардәшләребезгә киңәш ителенә. Шушы сырхау ауру әле безнең шушы җәмгыятьтә булу сәбәпле өйләрендә гыйбадәт кылырга һәм шунысын менә без хәзерге вакытта тәҗрибәдә күрсәтеп тора, әйеме? 1 ел узды дип менә Булат хәзрәт тә әйтте, шушы пандемия аркасында үзләренең сәламәтлекләрен кайгыртучы дин кардәшләребез, әйеме, алар барыбер инде үстәге саклану нияте белән үзләрендә һәм башкаларны да күбесе әлбәттә идә булачак һәм инде Алланың рәхмәте белән өметләнәбез инде, әйеме, урын барысына да җитер дип, чөнки менә шушы көнгә кадәр әле җомга намазлары булсынмы һәм инде башка гыйбадәтләр булсынмы, кызганыч шунысы да бар. Мөселманнарның саны, мәчеткә килүче мөселманнарның саны кимеде, күпкә кимеде. Һәм инде Рамазан шәриф айында да без шулай ук киңәш итәбез һәм кай вакытта бәлки ауру кешеләр яки теге шушы сырха үзләренә тиюдән куркучылар булса инде аларга таләп итәбез хәтта гыйбадәтләрен, намазларны һәм ифтарларны өйләрендә генә уздырырга. Былай инде Алла бирсә, бер кеше дә урынсыз калмас дип ниятләп торабыз, Алла бирсә, урын җитәр һәм инде шушы көнгә кадәр әле менә безнең бит инде тәҗрибәбез хәзер зурайды. Аллага шөкер, 1 ел дәвамында мәчетләребездә шушы җомга намазларында да контрольләр бара. Шушы Роспотребнадзор тарафыннан билгеләнгән, Диньян нәзарәт тарафыннан расланган шушы безнең кануннарыбыз барысы да бар үтәленә һәм үтәлеп килә. Һәм инде иншалла Алла биргән булса, Рамазан шәриф айында да үтәленәчәк дип өметләнәбез. Ләкин ниндидер бер теге уңайсызлык дин кардәшләребезгә килеп чыкмас дип өметләнәбез, Алла бирсә. Рәхмәт, тагын сорау. Болгар радиосы. Әйтегез. Болгар радиосы Люция Шәрәфиева. Республика күләм ифтар турында да күбрәк сөйләп китә алмассыз микән? Һәм волонтерлар, булышучылар булачакмы? Рәхмәт. Рәхмәт. Иншаалла, әлбәттә узган елны безнең башка форматта ул республика күләм ифтары узган иде. Без анда шушы азык-төлекне аларга тараттык һәм инде районнар буенча да, авыллар буенча да. Быел иншаалла ифтар Алланың рәхмәте белән
республика күләм ифтары булыр дип өметләнәбез. 7 майда без аны планлаштырабыз. Һәм бу республика күләм ифтары Казан Экспода узыр дип ниятлибез, Алла бирсә. Һәм шушы көнгә өстәмә Алла биргән булса да мәгълүмат сезгә бирәчәкбез. Һәм шушы махсус республика күләм ифтарына багышланган пресс-конференцияда уздырачакбыз. Анда төгәл барысында кануннарын, шартларын, таләпләрен сезгә җиткерәчәкбез. Һәм инде анда әлбәттә 100 кешедән артыграк булачак. Ә ничә кеше планлаштырасыз? Әлегә өстәмә без аны хәбәр итәчәкбез сезгә. Әле без ул мәсьәлә буенча эшлибез. Да, аптырамагыз 100 кешедән дә күп дип. Казан Экспоның Әй, помещениеләре анда бик зур һәм бинасы берничә, зур. шуңа күрә туры килә бөтен Роспотребнадзорның таләпләренә. Ягын сораулар? Инде шушы изге Рамазан айында ураза тота алмаган кешеләрнең кайбер вакытта бурычлары да кала бит, әйме? Аны инде айрым көннәрдә тотып бетерәләр. Ләкин менә минем үземнең шундый бер-ике дус бар, әйме? Инде 1 ел үтеп китте. Әле теге елга бурычлар капламады. Менә бу дөресме? Менә шулай еллар буе җыеп барып, аннан соң мин аны картайган көнемдә бер тотам дип ничек тотып бетерергә? Бу сорауга иншалла безнең казыйыбыз Булат хәзрәт яхшырак җавап бирер. Булат хәзрәт, рәхмәт итегез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инде әлбәттә аларның тизрәк тотып бетерүләре, бу бурычларны тотып бетерүләре әлбәттә киңәш ителә. Ләкин инде еллар буенча җыелган булса да, мәсәлән, бурычлары бар икән, аны барыбер тотып бетерергә кирәк. Без киңәш итәбез тизрәк тотып бетерергә, чөнки беребез дә белми бу дөньядан кайчан китәчәгебезне, аның өчен бурычлар бу дөньядан киткәнчә кадәр бирелеп бетерергә тиеш. Бу материаль бурычлар булсын, бу рухани бурычлар булсын, бөтенесе дә үлгәнчә кадәр бирелеп бетерергә тиеш. Тимур Рахматуллин, Сантат. Скажите, пожалуйста, вот в прошлые годы приезжали Коран-хафизы из Турции, в этом году будут? Может быть, вы говорили, но я прослушал. Мы об этом сегодня еще не говорили. Да, позапрошлые года к нам приезжали хафизы Корана из Турции. В этом году их не будет по известным нам причинам из-за пандемии. Постараемся, иншаллах, наших подготовить. Наши хафизы будут проводить таравих намазы в больших мечетях, в центральных мечетях. Без бит инде яланган Рамазан айында барлык гынахларда кичерелә дип, әле авыл халкы, авыл карчыклары Рамазан айында үлсәң, турыдан-туры җәннәткә теләгәсең дип сөйләшә. Ә менә нинди гынахлар кичерелми Рамазан айында? Бар бит андый гынахларда. Булат хәзрәт. Аллаһ Тәгаләнең әйткән менә шул бер зур гынахысы бар, ул аны Коръәни Кәримдә берничә аятта искә ала. Һәм аны һич шиксез гафу итмәячәкмен дип әйтә. Әгәр дә син Аллаһ Тәгаләгә тиң кыласың икән, яисә Аллаһ Тәгаләгә ышанмыйсың икән, бу да ширк гынахына керә. Менә бу гынах гафу ителми. Ягъни син бу дөньядан киткән вакытта соңгы мизгелләреңдә мөселман буларак китәргә, Аллаһ Тәгаләгә ышанучы буларак китәргә тиешсең. Бу беренче мәсьәлә. Һәм икенче мәсьәлә кул белән бәйле, ягъни кул бурычлары белән бәйле булган гынахларны санаган вакытта аларны куллар гафу итәргә тиешләр. Әгәр дә куллар гафу итә икән, башка куллар гафу итә икән, ул вакытта Аллаһ Тәгалә дә аларны кичерә. Әгәр дә куллар гафу итми икән, ул вакытта аның инде хисабы ахирәткә күчә, кыямәт көненә күчә. Һәм дә инде яда кыямәт көнендә менә шул куллар я аны гафу итеп зур дәрәҗәгә ирешәчәк, я да аның савапларын, изге гамәлләрен алып, аны бәлки менә шул изге гамәлсез калдырырга мөмкин. Менә шул бурычлы кешене кыямәт көнендә. Анда инде ике шундый мөмкинчелек бар. Ләкин шундан аска кирәк. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә үзе әйтә, әстәгъузубилlah. Эй бәндәләрем, гынах кылып үз-үзегезгә иң әүвәл зыян китергәч тә, Аллаһның бөек рәхмәтеннән өметегезне үзә күрмәгез. Дөреслекдә ул Аллаһ Тәгалә сезнең барча гынахларыгызны ярлыкаучы,
Ул Аллаһ Таала ярлыкаучы, гафу итүче диде. Тиңдәш кую дигән мәсьәләгә менә бик матур сорау бирдегез, Алла рәхмәт яусын. Без кай вакытта үзебез дә теге мөселман дип йөртүчеләр инде үзләренә име хаталанып куйганнарын сизми калалар. Мәсәлән, мин мөселман дип әйтә, әмма иртәгесен килеп тора да телевизор каршысына утыра да бит инде, име җибәрә дә теге йолдыз нәмәләрне карап утыра бит инде, шушы нәрсәдә дөньяга килүче, башка нәрсәдә дөньяга килүче. Бу да Аллаһка тиңдәш куюга керә. Әгәр берәү Аллаһны онытып, мәсәлән, кара узган, алдан узып киткән кара мәче минем тормышыма йогынты ясый дип, кара мәчедән курка икән, ышана икән, бу Аллаһка тиңдәш кую була, Алла сакласын. Бердән бер Раббыбыз Аллаһ Таала гына безнең тормышыбызга ул йогынты ясый, Аллаһ кына саклаучы, бернинди кара мәчедә, һәм инде бу шиләкләрдә, һәм йолдызнамәләрдә безнең тормышыбызга берничек йогынты ясый алмый. Шуңа күрә бу нәрсәгә без игътибарлы булырга тиеш, бу тиңдәш куюга, ягъни ширк катуга керә. Тәүбә кылу белән Аллаһ Таala ихлас кеше, әгәр дә инде Аллаһның бәндәсе ихлас күңел белән тәүбә кылды икән, Алла гафу итә иншалла. Яңа гасыр каналы Фәйрүзә Мәҗитова, соравым шул, быел әйтелде бит инде чикләүләр аркасында ифтар мәҗлесләренә 100 кешедән артык кеше кертелми дип. Бу сәбәпле урыннар кимедеме? Күпмегә кимеде? Кимсе. Әлбәттә, урыннар кими, чөнки анда бит таләп куелган бит инде ул безнең әйме, бер кешегә 4 квадрат метр була. Күпкә һәрбер мәчет үзендә карый инде ул, һәрбер үзенең теге мәчет бинасы үзенә карый инде. Кими? Әйе. Әйе. Микрофоннарыбызны Мәчетнең шушы мәчет бинасына карата барысы да. Ләкин 100 кешедән дә артырга тиеш түгел мәчетләрдәге ифтарлар. Таравих намазлары шул ук менә шушы социаль дистанция буенча шул ук хәлендә бара. Зур мәчетләрдә, мәсәлән, зур мәчетләрдә 250-дән да артык булырга тиеш. Зур мәчетләрдә, мәсәлән, безнең. Микрофоннарыгызны кабызыгыз. Шулай мәҗбүр булабыз инде. Хәзер халык белә күнегеп бетте, хәзер 1 ел буе шундый шартларда яшибез бит инде. Минем сорау монда иде, менә Рамазан җитә бит инде, әйме кайбер кешеләр хәзер яллар алалар, отпускаларын алалар. Менә бу мисалга, бу тәҗрибәгә ничек карыйсыз сез? Ял алырга кирәкме? Ял алып ураза тоту ничек хупланамы? Икенче сорау Баязитовка. Менә сез бит инде төрмәләр белән эшлисез, әйме? Онда да бит инде мәчетләребез бар, намаз укый торган пошмаклар бар, әйме? Менә шундый фикерләр бар, төрмәдә тоткын ондагы хәлен яхшылату өчен шул гыйбадәтханәләргә йөри, онда мулла белән очрашамы да, ничек шундый дәресләргә йөри дип. Сездә менә шул статистика алып барылмыймы? Төрмәдән чыккачтан алар шул иман юлына басамы, әллә оныталармы инде төрмә ишеген ябып чыккач? Беренче сорау Булат хәзрәт, шариғат мәсьәләсе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Монда инде теге ял турында сорадыгыз, кешенең ниятеннән тора. Әгәр дә кешенең нияте ял алган вакытта, үзенә отпуск алган вакытта үзен гыйбадәткә багышларга икән, Аллаһ Таалага күбрәк якынайым әле дигән ният белән менә шул ялны ала икән, күбрәк Коръән укырмын, күбрәк зикр кылырмын, күбрәк кайбер вакытта кешеләрдән дә шитләшермен, чөнки кайбер вакытта күп кешедән теге шитләшү дә кайбер вакытта файдалы була. Әгәр дә шул ният белән ял ала икән, монда әлбәттә һичшиксез хуплана. Монда инде без беләбез бит инде һәрбер нәрсәне, кешенең гамәлен без нәрсәгә карата бәялибез, аның ниятенә карата бәялибез. Аллаһ Таала да шулай ук. Аллаһ Таала да шулай ук кешенең ниятенә карата бәяли кешенең гамәлләрен, һәм дә аның нияте изге икән, ул вакытта әлбәттә хуплана. Әгәр дә аның нияте йокларга икән, юк, әлбәттә хупланмый. Менә шулай. Икенче сорауга, безнең һәрбер колонияларда хәзер мәчетләр бар. Без билгеләдек имамнарны, шушы имамнар атнага 1-2 тапкыр кирип чыгып, алар өчен дәресләр үткәрәләр. Һәм
шушы ауыр хәлдә булган кешеләр өчен иманга кайту теге юлларын нитәбез, җиңеләйтәбез һәм шушыннан статистика буенча шушыннан чыккач безгә колонияларда безгә йөргән кешеләр арасыннан рецидив ул 3%, 3-4%. Ул күпкә кимрәк башка гомуми рецидивка караганда. Шуңа күрә нәтиҗә бар дип уйлыйбыз. Аннары без аралашабыз алар белән, шушы тоткыннар чыккач ничек эшкә урнашалар, ничек анда кайберләре гаилә коралар, кайберләре эшкә урнашып безгә хәбәр итәләр инде шул. Беренче чыккан вакытта киемнәре булмаган, ашарга ризыклары булмаган кешеләргә дә нитәбез беренче көннәр аякка басыр өчен. Эшкә урнашырга нитәбез, булышабыз иншалла. Безнең ният нинди? Вот шушы кеше абынып егылганнан соң кабат аякка бассын. Безнең җәмгыятебездә кеше булып яшәсен инде. Башка ниндидер җинәт ясамасын дип. Илдар хәзрәт, сезнең бит Менә ураза тота алалармы, аларга мөмкинчелек бармы анда ураза тота? Ураза тотарга мөмкинчелек бар. Анда режим буенча без ел сайын хат язабыз. Безнең УФСИның җитәкчесе начальник кул куеп, службаларны нитәбез. Алар сәхәр ашап, ифтар мәҗлесләрен, айрым ифтар мәҗлесләрен үткәрәләр. Анда ашау бүлмәләрендә тоже шушы анна урыннар бар ашарга. Таравих намазларында укыйлар. Безнең гомумән Татарстанда 600 кеше намаз укый. Вот шушында өйрәнеп, шушы намазга йөрүчеләр саны 600, шушы 600 кешегә мөмкинчелек тутырабыз. Татарстан буенча колонияларда. Илдар хәзрәт, сезнең статистикагыз бар иде рецидив турында. Хәтерлисезме? Мен әйттем бит, 3-4% рецидив шушы. Ул гуман рецидивга караганда күпкә кимрәк, шуңа күрә безгә мондагы җитәкчеләр генә түгел, Мәскәү җитәкчеләр дә шушыны күрделәр инде хәзер. Тәҗрибәне күрделәр хәзер. Кешеләр белән рухи гыйлем бергә тиешлеген аңладылар инде. До прошлого года была возможность некоторым мусульманам, скажем так, уходить на иктикаф, на уединение мечети в последние дни Рамазана. У меня два вопроса. Будет ли в этом году такая возможность? И второй вопрос. Муфти тоже уходил в иктикаф. Он будет ли в этом году тоже уходить? Ну, признаться честно, мы пока еще не обсуждали этот вопрос. Потому что это все-таки вопрос не совсем шариатский. То есть он более организационный, там зависит от некоторых условий, и будем смотреть на рекомендации Роспотребнадзора и на рекомендации других компетентных органов. То есть если нам позволят, конечно, то есть будут иатикафы. А так муфти каждый год он делает намерение. Если там каких-то важных дел не появится, то он каждый год старается совершить иатикаф. Казанфёс тәлесәнисемем. Елдагыча сорау инде бу уразаны по уважительным причинам тотмаучылар бар дибез. Алар саны кемнәр керә, шуларны тагын бер напомнить итсәгез иде. Һәм икенче сорау менә тотмыйчы калган көннәр өчен 2 сум акча түләнергә тиеш. Бу акчаны кемгә, кайда, кемгә биреп була? Рәхмәт. Беренче сорау ничек иде? Беренче сорау. Кемгә ураза тотмау рөхсәт ителә? Монда беренче сыйныф кешеләр, алар инде сәфәрдә булучылар, сәфәргә чыгып китүчеләр. Моны шәригатыбыз билгели, ничек итеп, нинди кагыйдәләргә туры килергә тиеш, нинди шартларга туры килергә тиеш, ул сәфәр булсын өчен. Һәм дә инде без
әгәр дә кеше үзенең шәһәреннән яисә үзенең авылыннан аерыла икән, нинди ният белән 100 километрга китәргә икән, ул вакытта ул сәфәрдә булып санала һәм дә аңарга уразаны тотмаска рөхсәт ителә. Ул вакытта нәрсә эшли, башка көннәрдә тота. Яисә җиңел булса, ул көндә дә тотса була, ягъни үзенең тотуын дәвам итсә дә була. Бу беренче сыйныф кешеләр, икенче сыйныф кешеләр, алар инде авыручылар. Әгәр дә авыры икән, чын мәгънәсендә кеше авырып китте икән, ул вакытта аңарга бу көннәрдә тотмаска рөхсәт ителә һәм ул шулай ук башка көннәрдә тотып бетерә уразасын. Һәм дә өченче сыйныф кешеләре ул да булса һич тә тота алмаячак, ягъни һич тә тота алмаган, теге табибларның әйтүе буенча һич тә тота алмаячак, киләчәктә дә теге мөмкин булмаячак аның тотуы. Ул вакытта менә шул кеше фидия садакасын бирә һәм ул фидия садакасы инде әйткәнемчә фитр садакасы шикелле үк ул фақирләргә тапшырыла. Фақирләрне ничек табырга безгә шалтыратасыз, без сезгә бу рекомендацияларны, ягъни без ничек фақирне, шәригать ничек менә бу фақирләрне ничек билгеләде, без аларны ничек таба алабыз икәнлеген без аны да әйтеп узарбыз. Чөнки әниләр һәм балалар, ягъни теге әнисе ул йөкле икән, әнисе әле тудырмады икән, һәм дә үзенә зарар китерә икән ул ураза, тотмаска мөмкин, ул аны башка көннәрдә тотып бетерә, һәм шулай ук сөт белән ашатучы әниләр шулай ук, әгәр дә сөтенә зыян китерә икән ураза, ул вакытта аңарга да ураза тотмаска мөмкин бу көннәрдә, һәм ул шулай ук башка көннәрдә тотып бетерә. Канал «Эфир», Марсель Бигбаев. Ильфар Хазрат, вопрос можно? Кто из известных людей, как вы, может быть, знаете, собирается держать уразу в этом году? Может быть, из государственных деятелей? В прошлом году были такие примеры. Это дело каждого человека, это связь между Всевышним Создателем и этим человеком. Ну, есть, наверное, такие люди, иншаллах верса. Это между Всевышним человеком, поэтому не могу сказать. Алдагы елларда республика күләм ифтарга билгеле кешеләр, махсус кунаклар чакырыла иде. Җырчылар, Төркиядән әйтик. Быел бармы шундый ният? Өстәмә хәбәр булачак ул мәсьәлә буенча Алла бирса. Республика күләм ифтарына кагылышлы мәсьәләләргә багышланган пресс-конференция һичшиксез узачак. Анда шунда хәбәр итәчәкбез. Аннан соң менә гомуми шундый мәгълүмат бармы, ничә яшьтән ураза тотарга ярый? Чөнки яшүсмерләр дә тота, ләкин ул организмның иң үскән чагы һәм ул вакытта бер ай ач тору дисәк тә ялгыш булмый инде ул. Дөресме менә ничә яшьтән тота башларга кирәк? Бездә ислам динендә шундый бер каида бар. Һәм дә инде әгәр дә бала нинди яшькә килә, начарны һәм яхшылыкны аера торган яшькә килә икән, инде ул ураза тота башларга аңарга мөмкин. Һәм дә әти-әниләргә киңәш ителә менә шушы ураза турында сөйләргә үзенең балаларына. Һәм дә инде әгәр дә тота алалар икән, 1-2-3 көн булса да, алар тотсалар бик әйбәт була. Ни өчен? Чөнки мондый ураза тотып, алар ияләшәләр бу уразага. Чөнки ураза фарыз булганнан соң аңарга ияләшү авыррак булачак, әгәр дә алар кечкенә яшьтән үк алышмасалар, кечкенә яшьтән үк ияләшмәсәләр бу уразага. Аның өчен намаз да шулай ук, ураза да шулай ук, башка гыйбадәтләргә килгән вакытта да шулай ук. Менә шулай. Һәм дә бәлиглыкка ирешкән вакытта без беләбез бит инде, бәлиглыкка бездә теге бәлиглык
рәсми рәвештә булган бәлиглык һәм ислам динендәге булган бәлиглык яшьләре алар аерылып тора. Инде аның өчен яшь үсмер булуына карамастан без белергә тиешбез һәм дә балаларыбыз да белергә тиеш. Без ниндидер фәда үзебезнең тәнебездән күпмедер булса да фәда бирергә тиешбез. Ни өчен? Чөнки фәда иткән вакытта, ягъни курбан иткән вакытта үзебезнең кайбер вакытта теге сәламәтлегебезгә физик яктан кайбер вакытта теге безгә тәэсир итә торган фәда булса да без аңларга тиешбез, балалар да аңларга тиеш, мәсәлән, факирләрнең, аш калган факирләрнең хәлләрен без аңларга тиешбез. Кечкенә яшьтән үк Аллаһ Тәгалә бирә торган ниъмәтләрнең никадәр безнең өчен зур бер ниъмәт икәнлеген бөтенесен дә аңларга тиешбез һәм кечкенә яшьтән үк аңлый башласа бала аны, ул бик әйбәт булачак. Аның тәрбиясенә һичшиксез бу уңайлы тәэсир салачак, йогынты салачак. Менә шул яктан кар. Ковалев Виталий, Татар-Информ, он такой вопрос. Собирается ли Духовное управление мусульман Республики Татарстан привлекать для социальных мероприятий, различных в период Рамадана, другие конфессии Татарстана, в том числе Казанскую епархию? Спасибо. Вот как раз первый день Рамадана у нас такая традиция, муфти Хазрат всегда как бы участвовал на разговении с митрополитом. И это первое разговение всегда у нас проходило в Туган-Аулам. И в этом году, вот тоже 13 апреля, иншаллах, планируется тоже проведение ифтара с участием митрополита Кирилла, также в Туган-Аулам. Спасибо. Менің шондай сұрау деймін, тәқдимме, шондайрақ бір фикірім бар. Сұрайым енді. Менә сіз қазір сөйлеп кеттіңіз битінде аш тұру. Көбірек сіз аш тұруға ихтибар еттіңіз. Рамазан вақытында битінде аш тұруғына түгел, құяш батқаншыға қадар. Мұнда битінде нешектер изгі ғамәлләр дә һәм ғайбәттән тыйылу, кешеләрне тәнкыйтьләмәү, дустанә мөнәсәбәт турында да сүз бара. Мәсәлән, без журналистлар, мәсәлән, без битінде язганда кемнедер тәнкыйтьләргә дә тиеш, кемнедер сүгеп алырга да тиеш, авыр сүз әйтергә дә тиеш. Менә Рамазан вакытында безгә нишләргә инде? Сүкмичә торгамы, тыйылып торгамы, шуңарда ашыклык кертеп китегез әле. Сіз шуңа отпуск турында сорадыгыз түгелме? Ураза, әлбәттә дөрес әйтәсез, пәйгамбәребез үзе дә әйтеп китте, кайбер кешеләр хаталана бит инде ялгыша уйлап. Ураза ул фақат ризыклардан, эчемлекләрдән генә тыйылып тору ул дип юк әлбәттә. Пәйгамбәребез үзе өйрәтте, ураза ул фақат ризыклардан, эчемлекләрдән генә тыйылып тору түгел, ураза шулай ук телеңне дә, кулларыңны да тыйылган эшләрдән, гынаһлы гамәлләрдән саклаудыр диде. Шулардан да ураза булырга тиеш. Бөек галимнәребез шуңа күрә әйтәйдиләр: "Эй Рамазан, изге Рамазан аена мөрәҗәгать итеп эндәшеп, әгәр дә кешеләр сиңа карата гадел булсалар, алар сине бер айлык дәрес, мәктәп, мәдрәсә буларак кабул иткән булырлар иде" дип әйтәйдиләр. Шулай булгач, Рамазан шәриф ай ул тәрбия ае, ураза ул фақат шушы ризыктан гына, эчемлектән гына тыйылу түгел. Әгәр берәү ураза хәлендә, мәсәлән, ялган сөйли икән, алдалы икән, яла яга икән башка кешегә, аңа кагылышлы булмаган нәрсәләр әйме, бу әлбәттә аның уразасының әҗер савабын юкка чыгара торган нәрсә. Чөнки уразаның максаты икесен бер тигез алып бару. Син уразада тотасың, ягъни ризыклардан тыйласың, шул ук вакытта үз өстеңдә дә эшлисең, нәфсеңне тәрбиялисең. Шушы менә мәсәлән күпме кеше Рамазан шәриф аенда уразага кергәннән соң әйме ураза тота башлагачтан начар гадәтләрдән котылалар. Тәмәкеләрен ташлыйлар, хамыр эчемлекләрне калдыралар, харам ризыкларны калдыралар. Шуның кадәр рәхәт булды Рамазан шәриф ае дип, Рамазан узгачта шуның дәвам итүен телиләр. Һәм инде әлбәттә менә шушы, әгәр дә без Рамазанның әҗер савабына ирешәбез икән, теге урыслар әйтмешләр рус телендә голодание, ач тору гына булмасын өчен,
изгелек, игелек кылырга кирәк. Иң әүвәлге изгелек ул синең янәшәңдә булучыларга зыян, зарар салмау. Һәм яхшылык кылу. Тәнкыйть мәсьәләсенә килгәндә Булат хәзрәт җавап бирер алла бирсә, андый сораулар бик күп килә. Гомумән, менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер сыйфатын әйтеп узмакчы булам. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шундый бер сыйфаты бар иде. Пәйгамбәрлек килгәнчегә кадәр, вахий иңә башлаганчыга кадәр амана, ягъни амин булу. Амин нәрсәне аңлата? Ягъни һичшиксез нинди генә авыр шартларда калмасын, аңарга менә бу кешегә ышанырга була. Ни өчен? Ни өчен амин сыйфаты, ни өчен аманат сыйфаты бик әһәмиятле? Чөнки киләчәктә ул кешеләргә мәгълүмат китерәчәк. Һәм дә андый кеше, мәгълүмат китерәчәк кеше, мәгълүмат таратачак кеше ышанычлы булырга тиеш. Ышанычлы. Ягъни син нинди генә шартларда теге калмасын, кеше иң беренче чиратта менә шул мәгълүмат тарата торган кеше ул ышанычлы булырга тиеш һәм гаделлекне һичшиксез сакларга тиеш. Әгәр дә без Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең менә бу сыйфатын анализлап, аның турында, аның өстендә уйлыйбыз икән, ул вакытта безнең менә бу этикага, ягъни мәгълүматны тарату этикасына, әдәбенә бу һичшиксез тәэсир итәчәк. Чөнки мәгълүматны да дөрес рәвештә бирә белергә кирәк, аңарга өйрәнергә кирәк. Һәм дә әлбәттә һәрбер журналист һәм һәрбер мәгълүматны бирүче кеше ул моның белән сынала. Һәрбер кеше сынала. Без дә сыналабыз, чөнки без дә мәгълүматны бирәбез, теге вагазлыйбыз, нитәбез, сөйлибез кешеләргә. Менә шуның турында уйларга кирәк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бу сыйфаты турында уйларга кирәк, һәм дә мөселманлыкның иң беренче сыйфаты турында һәм мөселманлыкны, мөселман кешесен иң беренче чиратта айырып ала торган бер сыйфат турында без һичшиксез уйларга тиешбез. Менә моның турында инде минем шундый бер Рәхмәт, безне онлайн форматта караучы журналистлар тарафыннан да монда сораулар килә башлады. ТНВдан Айзат Шаймарданов сезгә шундый сорау бирә. Вакцина уразаны бозамы, без аны башка көнне тотарга мөмкинме? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вакцина ясау ул уразаны бозмый. Без шулай дип әйтәбез, ләкин кайбер галимнәр боза дип әйтәләр. Теге гомуми безнең мәзһәбнең фикере вакцина бозмый уразаны, ләкин әгәр дә кеше менә нитимәле дип теге бозмасын, бөтен һич менә минем шубһа булмасын дип әйтә икән, ул вакытта кич белән ясасын. Ягъни кояш батканнан соң ясасын менә бу вакцинаны. Без шулай итеп киңәш итәбез. Рәхмәт, сораулар дәвам итәбез. Здравствуйте, меня зовут Крячина Татьяна, Татар.Инфо. У меня такой вопрос. Часто мы можем наблюдать такое явление, что люди не соблюдают основные столпы ислама, там намаз, например, не читают, не уплачивают закят, но при этом держат Рамадан. И такой вопрос, вот среди даже к молодежи, наверное, больше относится. Не стало ли это какой-то модой? И можно ли выкладывать в социальные сети фотографии, как мы, например, держим ифтар, и будет ли нам за это саваб? Спасибо. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Первый вопрос, поточнее, пожалуйста, можно? Не стало ли это модой и можно ли выкладывать в соцсети? Ну, опять-таки, мы ориентируемся, мы оцениваем деяние человека, то есть и Всевышний Аллах оценивает деяние человека, исходя из его намерения. То есть если у человека намерение правильное ради Всевышнего Аллаха, то тогда это не будет модой. Вот. То есть, мне кажется, этого достаточно. То есть, достаточно того, что у человека в сердце. Если он намеревается, если он собирается держать пост ради Всевышнего Аллаха, этого достаточно, чтобы это не было показухой и не было модой. Вот так. А второй вопрос какой еще?
Можно ли выкладывать в социальные сети фотографии с выкладывать в сети, опять-таки, я не знаю, тут, понимаете, тут это отдельно надо рассматривать вообще взаимодействие человека и, в частности, взаимодействие молодых людей с соцсетями, потому что очень много людей, очень много молодых людей на сегодняшний день, они зависимы от соцсетей. И мы должны это рассматривать не только в контексте как бы уразы, да, вот этой темы, которую мы сегодня рассматриваем, а мы должны в целом рассматривать вот эту проблематику и как-то пытаться с ней бороться. То есть, чтобы не было у молодых людей зависимости от соцсетей. Это отдельная тема. Можно уточнить просто? Так выкладывать можно или нет? Вот ежедневно человек, сегодня я ел вот это сюда сходил, вот так вот. Проблем нету, опять-таки, зависит от намерения человека. Проблем нету с тем, что он выкладывает, потому что человек, может быть, радуется, он хочет поделиться своей радостью, понимаете? Он хочет поделиться. Единственное, что, какая проблема может быть, тут же все относительно. Если человек это выкладывает очень часто, то есть выкладывает каждый свой шаг и так далее, то есть это начинает появляться зависимость от этого. Понимаете? Тут уже другое дело. То есть надо как-то пытаться, то есть человек должен уметь расставлять рамки, должен учиться взаимодействовать с соцсетями и так далее, со всеми вот этими технологиями, которые на сегодняшний день заполнили наш мир. Мы должны учиться взаимодействовать. К сожалению, технологии, они опережают вот это, как сказать, развитие человека, так скажем, в духовном плане, понимаете? И поэтому вот такая нестыковка получается. Илфар хәзрәт, туган авылым мәчете турында әйтеп киткәч, инде шул сорауны биреп булмый. Әлеге мәчетнең имам хатибы Нурулла хәзрәт Зиннатуллин инде мөселман кешесе өчен җинси мөнәсәбәтләрне теге гадәти күренеш дип атады. Менә Рамазан ае вакытында җинси мөнәсәбәтләр, җинси якынлык кылырга ярыймы? Сүз әлбәттә инде үзеңнең хатының хәләл җифетең турында бара. Әлбәттә, кояш байганнан соң ярый. Кояш байганнан соң. Ничә кояш байганнан соң? Теманы үстермибез, ярыймы? Интервьюгызны укыдык. Чөнки Рамазан шәриф айында көндезен без ураза тотабыз. Бөтен нәрсәләрдән тыелабыз. Җинси мөнәсәбәттән дә, ризыклардан да, эчемлекләрдән дә, гайбәттән дә, башкадан да. Әмма кояш байганнан соң хәләл җифтең белән хәләл. Рәхмәт. Минем фитра садакасы турында сорыйсым килә. Әйтик, мохтаҗларга бирелергә тиеш дип әйтелде бит, әйме? Мөселман булмаган кешегә бирергә ярыймы фитр садакасын? Әллә ул аның өчен бит инде гыйбадәт кылынырга тиеш. Менә ничек? Фитр садакасы турында сорыйсызмы? Әйе. Безнең шулай ук галимнәрнең ике фикере бар моның турында. Кайбер галимнәр әйтәләр, мөселманнарга бар, тик мөселманнарга гына бирелә. Кайбер галимнәрнең фикере буенча, мөселман булмаучы, әгәр дә синең янында мөселман булмаган факир бар икән, аңарга да бирелә ала дигән фикер бар безнең мәзһәбтә. Монда шундый, ләкин монда приоритетлар бар. Иң беренче чиратта үзеңнең туган булган, ягъни синең янында яшәгән туган булган, әти-әниең булмасын, җитәр ки әти-әниең булмасын, балаларың булмасын, яисә әби-балаларың аска өскә карамасын ул туганнар. Менә шул факир туганнар булса, аларга бирелү киңәш ителә иң беренче чиратта приоритет буенча. Икенче инде менә синең яныңда яшәүче күршеләрең һәм дә менә шулай итеп тарала. Әгәр дә таба алмыйсың икән күршеләрдән, ул вакытта хәтта берәр нинди мохтаҗ булган, хәтта ул мөселман булмаса да, аңарга бирсәң дә, менә бу галимнәрнең фикере буенча ул бирелергә мөмкин. Менә бу фитр садакасы, чөнки монда беренчедән ислам диненең никадәр мәрхәмәтле бер дин икәнлеген күрсәтү бар, бу беренче чиратта. Икенче чиратта факирләрдә бу көндә Рамазан гаетендә алар сөенсеннәр дигән менә шундый фикер бар, һәм дә аңарга карата мөселман булмаган ниләргә дә, мөселман булмаган факирләргә дә, мохтаҗларга да бирелергә мөмкин дип әйтәләр менә шул галимнәр. Тагын сорауларыгыз бармы? Рәхмәт. Безнең бит тәравих намазларына
бик күп кеше йөри, яратып йөри соңгы елларда. Аеруча менә өлкән буын, җомга намазларына караганда да тәравих намазларына кешеләр бик күп йөри. Былтыр күпчелек имамнар өлкән яшьтәгеләрне, мәсәлән, 80-85 яшьлек бабайларны саклау максатыннан аларны бик йөртмәделәр. Менә быел 65 яшьтән узган кешеләргә чикләүләр булыр микән? Рахмәт сорауыгыз өчен. Шушы менә узган елдагы сыман әле бу куркыныч җирнең таралуы саклана. Шуңа күрә без киңәш итәбез, насихатта кылабыз әйме 65 яшьтән узучыларга бик шушы менә җөрмәскә дип, өйләрендә укырга дип киңәшлибез. Чөнки кешенең гомере бик кыйммәтле, кадерле. Һәм инде без үзебезнең өлкән яшьтәге абыйларыбызны, апаларыбызны, әбиләребезне, бабайларыбызны саклау нияте белән, әгәр дә инде аларның шушы менә вакцинация булмаган булса, әйме киңәш итәбез шушы гыйбадәтләрне идә үтәргә дип. Булыр Алла биргән булса, бергә дә булыр, бердәм дә булырбыз Алла биргән булса, ләкин бераз көтәргә кирәк. Киңәш аларга шушы менә гыйбадәтне әлбәттә идә үтәргә, идә кылырга. Менә сез бит инде әйтеп киттегез, кемнәргә ураза тотмаска мөмкин дип, сәфәрдә булган кешеләр. Менә бәлки ураза башлаганда кеше сәфәргә чыгадыр, име? Шуның өчен аны алдан тотып куйсаң буламы, мәсәлән, бүгенге көннән инде башласаң? Рамазан айының уразасы бары тик Рамазан айында тотыла башлана, аны алдан тоту мөмкин түгел, чөнки Рамазан айының уразасы Рамазан айы кирү белән башлана. Фәмән шәһидә минкум шахра фәльясум дип әйтә Аллаһ Тәала. Сез әгәр дә яңа туган айны күрәсез икән, яисә аны ул туды дигән мәгълүмат аласыз икән, ул вакытта аны сез тотыгыз дип әйткән. Һәм дә әлбәттә Аллаһ Тәала күпчелек гыйбадәтләрне, кайбер гыйбадәтләрне вакыт белән билгеләмәде, кайбер гыйбадәтләрне вакыт белән шикләде, билгеләде. Һәм дә менә шундый вакыт белән билгеләнгән гыйбадәтләрнең берсе ул да булса, Рамазан айының уразасы булып тора. Аның өчен бары тик Рамазан айының уразасы бары тик Рамазан айында гына тотыла. Яисә берәр нинди сәбәп белән тотылмады икән Рамазан айында, ул вакытта башка вакытта каза кылына. Такой вопрос. Есть ли какие-то договоренности у ДУМ-РТ с казанскими вузами, да и вообще вузами Татарстана по поводу студентов-мусульман? Например, разговение вечером именно в стенах вузов, да, потому что у многих поздние пары, да, и не все могут приезжать в определенные места, да, где происходит эта процедура. Сама добавлю, аузашу у нас в 7 часов вечера, разве пары до 7 часов вечера? У нас пары в КФУ проходят до 9 часов вечера, да. Ну, от себя могу сказать, вот благотворительный фонд «Закат» в 2020 году мы начали взаимодействие с некоторыми вузами Казани, светскими. Что касается религиозных, это Мадраса Мухаммадия, Российский исламский университет, это все понятно. Мы с ними еженедельно по выходным организуем благотворительные обеды для студентов, скажем так, более нуждающихся. А вот когда начался у нас период самоизоляции в марте 2020 года, мы начали обеспечивать продуктовыми наборами, и так совпало, что и Рамазан наступил у нас вскоре, стало быть, мы, соответственно, и перешли на ифтары для мусульманов, для студентов-мусульман, КГТУ, в общем, КХТИ, который. Технологический университет. Технологический, да. КХТИ, там учится много студентов приезжих из арабских стран. И также в деревне Универсиады мы развозили для них ифтары. То есть у нас был такой опыт. Ну, в этом году все-таки, я думаю, мы продолжим. Хоть и всех мы не сможем охватить, но то, что в наших силах, мы будем стараться делать, да. Спасибо. Рахмет, спасибо. Есть еще вопросы? Бекзур Рахмет. Матбугат конференциясын тәмамлайбыз.